Ульяновск өлкәсе Шырдаклы районы Уренбаш авылында гомер кичерүче гүзәл хатын-кыз Нурдинова Юлия Наил кызына юллаган кытлау хатын укудан башлап китәрбез бүгенге тапшыруыбызны. Нәкъ 15 апрель көнне ул үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип язган безнең тапшыруга аның балачак дусты Азалия Пибикова. Балачак дусты ул бит бер туган сыман, якын булган кадерле кеше. Менә минем дә шундый яраткан, алтын куллы, ылы йөрәкле, киң күңелле дустым бар. Мин аны бик якын күрәм. Безнең бит аның белән иң кыйммәтле булган балачак истәлекләре дигән хисләр уртак. Барысында бергә бүлешеп, беренче гашык булулар, беренче югалтулар, нидер барып чыкмавы, уңышлар, киресенчә төшенкеле көннәр барысы да бергә узды. Үпкәләүләр дә булгандыр инде ул. Ансыз дөнья дигәннәре бармы иш. Ләкин барыбер без бер-беребезне аңларга тырышып, шатлыкта да, кайгыларда да бүгенге көнгә кадәр бергә яшибез. Юбилейлар анысы 5 ел сайын кабатланып килсә дә, монысы 30 яшьлеге аеруча әһәмиятле. Чөнки хәзер барысы да хәлеңнән дә килгән шикелле сизелә. Азмы күпме тормыш тәҗрибәсе дә тупланган инде. Бу бәйрәмеңнең тәмен, ямен әле бик озакка сакларга язсын. Шын күңелдән, якын дустыма юбилейлы бәйрәме көнендә ихластан бары кырыштай саулык, сәламәтлек телим. Бу матур дөньяда мәхәббәт дигән хисне мулдан таты. Син дә ярат, сине дә яратсыннар. Хатын-кыз бәхете дигән иң кыйммәтле хәзинәне югалтырга язмасын. Безнең дуслык мөнәсәбәтебезне дә бер нинди кара төстәге кеше сүзе, кеше күзе бозмасын. Гел бергә, бердәм булыйк. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Хисләрем чайпалып ярыннан, дулкыны ташкынга әверелсә, сагышым шатлыкка әйләнә. Җан дустым, яныма син килсәң. Балачак дуслыгын сакладык, серләрне ятларга чәчмәдек. Юлиям, ахирәт җан дустым, барысын бүлешеп яшәдек. Күзләрем сагыштан дымланса, йөземне бетмәстәй моң басса, тарата сагышны сүзләрең, ям өстенә астылы күзләрең. Балачак дуслыгын сакланган, Юлиям, җан дустым, гүзәлем, кояштай балкыйсың янымда. Юлиям, син тормыш бизәгем. Дуслыкның асылы, кадере гомернең көзендә сынала. Тормышны җыр итеп яшик без, язмышлар яшьлектә янганда. Кадерле Юлия, дустыгыз Азалия махсус сезнең бәйрәмегезгә дип бүләккә җырда сайлаган. Аны сезгә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Sen de uzu bilip kileşim dostum. İhlastan suyuna hallerim yakşıga uzite ol min için dostum. En yaşı akıllı, en yakın dostumның rahmetima rahmet. Şın dostum, yakşını yamanı barında anlısın yar yerim basin şın dostum. Жеңіп қайғыларны біргәләшіп күнә аралашып яшик хаманда. Тарсанымым дөньяны ниләр кисерсәм дә якын дустым янда булганда. Иң яхшы акыллы, иң якын дустымның рәхмәтиңә рәхмәт. Шын дустым, яхшыны яманны барында аңлыйсың яр ярым бар син шын дустым. Мин бәхетсез
Ышылы дуслар янымда, кеңеші ақылы, ең якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманы, барында аңлыйсың, яры елің бар син шын достым. Кеңеші ақылы, ең якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманы, барында аңлыйсың, яры елің бар син шын достым. Яхшымы